В Казани кто есть у тебя, скажи честно. Ну, давай честно, вот из девушек кто есть? Нет, я тебе честно говорю, кто есть у тебя? В смысле никого? Беркем дә юк. Беркем дә юк? Ә Уфада кем бар? Хатыным бар. Хатының бар. Әле бәбиләрегез бармы? Әле юк. Әле юк. Но мечтаете, нет? Әйе. Не понял. Әйе. Че әйе? Мечтаем. Мечтаешь или нет? Делаем. Тебе помочь? Юк. Точно мечтаешь, да? Мин менә беләсең, кул җиңел менә Михаил. Башыннан сапырам да, именно сразу авырга кала. Не веришь? Не веришь? Бас, монда бас. Бас монда, монда бас. Кил миңа бас. Миңа бас. Кил миңа бас. Смотри. М-м-м. Видишь? Ты видишь? Нет? Теперь веришь? А поцелуй. Утыр. Давай, утыр син дә. Давай, сөйләгез, кайчан булды бу хәл? Ой, поподробно сөйли бит инде менә үзем теге профессор кеше буларак. Давай, снимай ботинки. Матурын айттырып, сеңелем. Давай, юк, давай носки кигез хатыныңа. Кстати, минем кулым җиңел, безнең Тямай дигән, это наш лагерь. Безнең, безнең бәбәй булмый инде, синең бәбәй. Ботинкаң киенде, балакаем. Мә, савыты да сиңа. Теге әйбер, теге әйбере дә сиңа. Без аны хатының белән өч тапкыр туалетка кереп тыгып карадык.